الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Һичшиксез барча мактау хәмид һәм сәнәгә галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы һәм тәрбиячесе Аллаһ кына лаеклы. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы хак илаһ юк һәм Мухаммад Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе ва пәйгамбәре. Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааля безләрне бу дөньяга үз киң рәхмәте белән бар кылды. Безгә җан бирде. Безләргә үзенең шиксез ниғмәтләрен бүләк бирде. Ва бу дөньяда безне ялгыз калдырмады. Безгә ике дөнья бәхетенә ирешсеннәр өчен сәламәтлектә, иминлектә, бәрәкәттә, бәхеттә яшәсеннәр өчен Аллаһ Раббыбыз иңдерә Коръән китабын, җибәрә ислам дине. Ва бу дин ул бары тик гыйбадәт белән генә бәйле мәсьәләләрне өйрәтми. Ул тулысынча адәм баласына туганнан үлгәнчегә кадәр үзен ничек тотса, ничек яшәсә, хәерле тормышта яшәячәген өйрәтә. Ва монда безнең бөтен тормышыбыз аңлатылган. Һәм бүгенге җомгабызда һәрберебез каршы ала торган, һәрберебезгә аның белән эш итәргә туры килә торган бер гамәл турында сөйләп китәсе килә ва аның әдәпләре. Ул да булса сәфәр. Әйе, менә безнең җәйге яллар башланды ва күп кеше шушы ялларда каядыр юлга чыга, сәфәргә чыга. Мөселман кеше ул шушы сәфәргә чыгарга тиеш, аның әдәпләрен үтәп, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның сөннәтенә туры китереп, Аллаһның илчесе ничек безгә өйрәтте, ничек Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааля өйрәтте, шулай юлга, сәфәргә әзерләнеп, бу сәфәрне үтәсә, аның сәфәре хәерле, бәрәкәтле булыр. Иң элек сәфәр, юлга чыгу, ул безнең бер яктан мактаулы булса, чөнки сәфәр аша кеше үзенең шушы бер урында утырган урыныннан, мүкләнгән җиреннән китә шит җирләргә изге максат белән, яисә гыйлем алу, яисә туганлык җипләрен беркетү, яисә әти-әни хакын үтәү, яисә башка үзенең максатлары белән юнәлергә чыга һәм шуның белән ул хәрәкәтләнә ва үзенең тормышында ниндидер алга китеш күрә. Ягъни сәфәр ул кешене бер урыннан икенче урынга күчергә мәҗбүр итә. Әгәр дә кеше бер урында утырса, ул гафиллеккә чума, ул зәгыйфләнә бара, әмма дә ләкин сәфәр аша кеше хәрәкәттә булгач, ул куәтләнә, көчләнә. Шул яктан сәфәр кешегә һичшиксез файдалы. Ва икенче яктан сәфәр ул бер авырлык һичшиксез. Шуңа да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әс-сәфәру қитъатун минал азаб." Сәфәр ул газапның бер өлеше дип әйтте. Чөнки сәфәрдә кеше төрле авырлыклар күрә, аның йокысы туймый, аның тәне арый, аның бәлки мал-мөлкәте кими бара, ниндидер мәшәкатьләр ул күрә. Ва шушы сәфәр кешегә файдалы булсын өчен һичшиксез аның әдәпләре дә бар. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә аларны өйрәтеп калдырды. Иң элек нинди генә гыйбадәт кылмасын, нинди генә эш эшләмәсен кеше, ул үзенең ниятен дөрестләргә тиеш.
Юлга чыгам, нигә чыгам мен анда? Кая барам мен анда? Нәрсә эшлим мен анда? Юлга чыгыр алдыннан ук, сәфәргә әзерләнер алдыннан ук үзеңә куярга кирәк максат, үзеңнең ниятеңне дөресләргә, ни өчен син шушы юлга чыгасың, шушы урынга барасың. Кайтасың икән әтиянең янына, дөреслән ниятеңне, фикерләреңне тупла, һәм шундый ният куй, Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәргә дип, әтиянимә итагать итәргә дип, шушы юлга чыгам дигән. Яисә гыйлем алу юлына барасың икән, ул вакытта да сине мәҗбүрләгәннәр өчен түгел, яисә башка дөньяви максат өчен сианда бармыйсың, гыйлем алырга Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен дип ниятеңне дөреслә. Ва нияте дөрес булса, кешенең юлда нинди генә гамәл кылмасын, ул әҗир савабын алыр аның өчен. Кайтты туганнарына ярдәм итәргә бакчада казына, бәрәңгесен казый, шүпләрен утый, шушы гамәле өчен ул әҗир савап ала Аллаһ Тәгаләнең, чөнки ниятен дөресләде, Аллаһ кушканны үтим дип, туганлык җипләрен беркетәм дип шушы юлга юнәлде. Инде әгәр дә киресенчә бу кешенең нияте бозык, шушы сәфәрдә ниндидер гөнаһларга чумарга, каядыр читкә очалар бәлки, ниндидер ял итү урыннарына баралар, анда танышлар юк, беркем белми, бер нәрсә ишетми, шунда бәлки кемдер гөнаһка омтыладыр. Шушы кеше сак булсын. Шушы кеше бу сәфәреннән тукталсын. Ва ниятне төзәтү белән һичшиксез Аллаһ Раббыбызга юнәлергә, Аллаһ Тәгаләдән дуга сорарга кирәк. Ул да истихара дип атала, хәерлесен сорау. Җабир ибн Абдулла радиллаһу анһу сахаби әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә истихара дугасын бүтән эштә укырга кушты ди. Нәрсә соң ул истихара дугасы? Ул Аллаһтан хәерлесен сорау дигән сүз. Мәсәлән, нәрсәдер эшләргә ниятлисең, әлеге мисалда сәфәргә, юлга чыгарга телисең. Иртәгә, мәсәлән, Казанга китәм. Шушы Казанга китер алдыннан 2 рәкәгать намаз укыла ва намаздан соң кул күтәреп кеше Аллаһ Тәгаләгә дуга белән ялварып сорый. Аның мәгънәсе без аны гарәпчәдә укысак була, яисә үз телебез белән дә әйтсәк була, куркыныч түгел, гарәпчә өйрәнгәнче. Мәгънәсе нәрсәдә? Әй Раббым Аллаһ, син беләсең, мин белмим. Син бүтән нәрсәгә кудрәтле, мин исә зәгыйф. Әгәр дә син менә шушы юлым, шушы сәфәрем миңа бу дөньяда да, ахирәттә дә хәерлегә икәнлеген белсәң, миңа аны үтәүне җиңеләйт. Миңа көч-куәт бир. Әгәр дә беләсең икән бу сәфәр анда бару миңа зыянга гына, бу дөньяда һәм ахирәттә динем өчен һәм ахирәтем өчен зыянга бернинди файдасы юк, ул вакытта мине бу сәфәрдән коткар. Мине бу сәфәргә җибәрмә. Бу җәмәгать дуганы һәрбер гамәл алдыннан эшләргә, укырга тырышырга тиешбез. Ва бигрәк тә сәфәргә чыкканда. Без белмибез хәерлесен. Без уйлыйбыз, анда барсам, шушы гамәлләрне эшләсәм, бәлки ниндидер сәүдә гамәлләре буенча барасыңдыр сианда. Инде анда бару миңа хәерле дип без үзебезнең акылыбыз белән уйлыйбыз, ләкин бит без ахырын белмибез. Аллаһ субханаһу ва тааля шуңа да безгә әйтте: "Аса ан такраху шай'ан ва хува хайрун лакум." Сез нәрсәнедер яратмаска мөмкин. Ул сезгә хәерлегә булып чыга. Яисә киресенчә, "Ва аса ан тухиббу шай'ан ва хува шаррун лакум." Сез нәрсәнедер яратырга мөмкин, аны хәерле дип уйларга мөмкинсез, ләкин ул сезгә зыянга булып чыга. "Валлаһу я'ламу ва антум ла та'ламун." Аллаһ белә, сез белмисез, ди Аллаһ Раббыбыз. Шуңа да юлга чыгар алдыннан ниятне дөресләгәннән соң Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Әгәр дә намаз укырга вакыт юк икән, кулны күтәреп булса да дугасын кылырга кирәк. Әй Раббым Аллаһ, менә шушы юл миңа хәерлегә булса, миңа аны җиңеләйт, миңа көч-куәт бир. Хәерле түгел икән, мине шушы юлдан имин ит дип Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Үз телебез белән, татарча, русча, нинди телдә уңайлы. Ва истихара укыганнан соң сөннәт булып тора ул киңәшләшү кеше белән. Аллаһ Раббыбыз хәтта Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ва шавирхум фил амри", алар белән киңәшләш ди үз эшләреңдә. Ва сәфәр дә ул безнең бер эш. Сәфәргә чыгар алдыннан ниятләде икән кайдыр барырга, киңәшләшик башкалар белән. Кем анда булган? Нинди юл белән барырга, кайсысы җиңелрәк, кайсысы гадирәк, кайда уңайлырак, кайда туктарга, намаз уку мөмкинчелеге, башка мәсьәләләр, нинди сораулар бар, кешеләрдән киңәшләшеп чыксак алдан,
Планлаштырып шушы сәфәребезне без бу сәфәребезнең авырлыгын күрмәбез дә иншалла. Әмма дә ләкин кайчан кеше киңәшләшми, чыгып китә шушы юлга, аның мондый проблемалары килеп чыга, мондый кайгылары килеп чыга, ничек чишергә, кая барырга ул белми, чөнки ул киңәшләшмәде, ул анда беренче тапкыр. Шуңа да киңәшләшү тиешле җәмәгать. Ва инде юлга чыгарылдыннан ниятләдек, Аллаһ Тәгаләгә дуга белән мөрәҗәгать иттек. Кеше белән киңәшләштек, хәзер безгә үзебезнең койрыкларыбызны дип әйтик бетерергә кирәк. Булган хата кимчелекләрдән, гөнаһлардан тәүбә кылырга. Сәфәргә чиста булып чыгарга. Кеше белән бәхилләшергә, кемнедер рәнҗеткәнсең бәлки, кемгәдер авыр сүз әйткәнсеңдер, кемнеңдер хакына кирдең, аның белән бәхилләшү тиешле. Хәтта бу кеше сиңа ачу калдырмасын. Яисә бәлки бурычларың бар түләнмәгән. Бу тур бурычларыңны да сәфәргә чыгар алдыннан булдыра алган кадәр түләп калдырга кирәк. Чөнки Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва ма тадри нафсун би айи ардин тамут". Бер генә дә кеше үзенең кайсы җирдә үләчәген белми ди. Һәм бүгенге көндә без бигрәк тә аны яхшы аңлыйбыз. Бүгенге көндә юлга чыгу, сәфәргә чыгу ул бик зур риск. Юл фаҗигалары көн сайын яңалыкларда язалар. Фәлән юл фаҗигасында фәлән кеше хәлак булды, бәлки гаиләсе белән хәлак булды, яисә фәлән шундый авырлыклар булды дип без аны еш укыйбыз. Шуңа күрә дә без бигрәк тә сак булырга тиеш бүгенге көндә. Юлга чыгар алдыннан тәүбә кылып, истигъфар кылып, Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенеп, шушы юлда хәлак булсак, чиста булып Аллаһ Тәгалә каршына кайта алырлык булырга тиешлебез. Ва юлга чыгар алдыннан сөннәт булып тора ул әти-әнинең рөхсәтен алу. Әти-әниләргә, әти-әни хакы безнең Аллаһ Тәгалә хакыннан соң бара ва аларның рөхсәтен алу безнең бурычыбыз. Кемдер әле яшь әти-әнисе белән яши, аларга бигрәк тә. Инде ул яшьтә дә булсаң, алар әти-әнинең читтә булса да, аларга хәбәр итү: "Әнием, мин юлга чыгам", яисә "Әтием, мин юлга чыгам. Сезнең ниндидер хаҗәтләрегез юкмы? Мин китсәм сезгә авырлык килмиме? Ниндидер миңа минем белән бәйле планлаштырган эшләрегез юк идеме?" Бәлки ул кайдыр ял итәргә планлаштыра, чит илгә барып, диңгездә кыйнарга, монда әти-әнисенең анда өендә тулы эш, бәлки ремонт бара, яисә бакча эшләре, ул анда ял итеп яра, диңгездә кыйна, әти-әнисе монда интегә үзләре эш эшләп яталар. Әлбәттә бу мөселман кешенең гамәле түгел, җәмәгать. Безнең әти-әни хакы бөек хаклардан ва без аны үтәргә тиешбез. Ва шулай ук инде сәфәргә чыкканда үз гаиләбезгә, үзебезнең гаиләбезне караучы кеше калдырырга тырышырга тиешбез. Без чыгабыз да китәбез. Ярар, бүген телефон бар, шалтыратырмын, хәлләрен белешермен, элемтәдә булып торабыз. Ләкин төрле хәл булуы мөмкин. Шуңа да без үзебезнең танышларыбыз, бәлки дусларыбызга әйтергә мөмкин: "Кара әле, дустым, менә мин сәфәргә чыгам. Ул бу булса, ниндидер гаиләмнең хаҗәтләре булса, син инде алар белән элемтәдә тор, аларга ярдәмеңне күрсәт инде Аллаһ ризалыгы өчен" дип. Шулай булса, безнең тагын бер кайгыбыз кимер иншалла. Без ышанычлы кеше калдырдык ва без беләбез, әгәр дә мин хәлак булсам, Аллаһ сакласын юлда, ул кеше минем гаиләмне карап торачак. Еш ничек кенә була, кемнедер юлда фаҗига каршы алса, аннан соң гаиләсе ялгыз, гаиләсен кем үз өстенә ала? Әле ул үз өстенә алган кешегә риза булыр иде микән менә бу кеше? Юкмы, без аны белмибез. Шуңа күрә дә без үзебез киткәндә үзебез риза булган, үзебез ышанган кешене калдырырга тиешбез. Безнең гаиләбезне каравылчы итәрек. Ва шулай гаиләне сәфәргә киткәндә, әлбәттә гаиләгә кайтканда аларны тәэмин итү. Безнең өстебездә гаиләбезгә без кайтканчы аларга яшәрлек рәвештә ашарларына, киемнәренә, торак урыннарын без тәэмин итеп калдырырга тиешлебез. Шулай кайбер чактар шунда ишетергә мөмкин: ниндидер кардәш, машалла, хаҗга киткән, бөтен акчасын җыйганда, гаиләсенең ашарга акчасы да юк. Гаиләсен тәэмин итмәгән,
аның гаиләсе сорашып йөргәннәре, ул тигендә изге урыннарда. Бу һичшиксез гаделсезлек ва үзеңнең өстеңдә булган бурычларны, фарызларны белмәү сәбәпле. Ва шулай ук сәфәргә чыкканда җәмәгать бер-беребез белән саубуллашу тиешле. Бер-береңә хәерле сүз әйтү. Шуңа да Әш-Шәъби рахимаһуллаһ әйтә, сөннәт булып тора ди, кеше юлдан кайтса, аны каршы алу, аңа сәлам бирү. Һәм шулай ук сөннәт булып тора, кеше юлга чыга икән, ул үзе кешеләр белән саубуллашып китергә тиеш. Саубуллашып китергә тиеш, аларның дугаларын алып. Һәм шулай ук безнең Каза ибн Яхья таби'i рахимаһуллаһ әйтә, Абдулла ибн Умар радиллаһу анһу бөек сахаби бер вакыт әйтте ди, мин юлга чыгарга теләгәндә, әйдә ди, мин синең белән саубуллашам, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безнең белән ничек саубуллаша иде ди. Һәм миңа шундый сүз әйтте, әстәүдиуллаһ динак ва аманатак ва хаватима амалик. Шушы дуганы кыла. Мин ди, Аллаһ Тәгаләдән сорыйм иминлек синең динең өчен, шушы юлда булганда. Ул синең динеңне сакласын. Һәм синең әманәтеңне, ягъни син юлда булганда Аллаһ Тәгалә саклавын торыйм, синең гаиләңне, синең малыңны, синең мөлкәтеңне, син читтә булганда. Ва шулай Аллаһ Тәгаләдән сорыйм сиңа хәерле хәтим, хәерле ахыргы гамәлләр дип әйтте. Шушы өч нәрсәне. Инде бу дугасын белмәсәк, иң кимендә хәерле юл дип әйтү. Яисә Аллаһ Раббыбыз җиңеләйтсен сиңа юлларыңны, исән имин йөреп кайт дип әйтү генә дә бу сөннәтне үтәгән булырбыз җәмәгать. Моны бик сирәк күзәтергә була. Кеше юлга китә дә бер нәрсә әйтми дә. Дуга кылу җәмәгать, ул безнең бурычыбыз. Без аңа дуга кылдык, Аллаһ Тәгалә сине исән имин йөртсен, сәфәреңдә сакласын дип, шул вакытта фәрештәләр дә безгә амин, сиңа да шулай дип булсын дип әйтәләр. Һәм ул вакытта безне Аллаһ Тәгалә үзе безнең юлларыбызда саклар иншалла. Шуңа күрә дугага, бер-беребезгә хәерле сүз әйтүгә, ярар исән имин торыгыз, мин киттем дип әйтергә бернинди авырлыгы юк, ләкин нигәдер кеше уяла, кеше курка, яисә ниндидер тагын сәбәпләр таба. Бит бу безнең динебезнең әдәбе җәмәгать, бер-беребезне бәхилләшеп, саубуллашып китү. Ва шулай ук сөннәттән җәмәгать ялгыз сәфәргә чыкмау. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шуңа да безгә әйтте: "Лау я'ламун насу ма фил вахдати ма а'лам", әгәр дә белсәгез иде ди, ялгыз сәфәргә чыгуның ни кадәр зыянлы икәнлеген, "Масара ракибун билейлин вахдаху", бер генә кеше дә төнлә юлга үзе генә чыкмасы дип әйтте. Һәм шуңа да сөннәттән безнең 3 кеше чыгу. Чөнки бер кеше белән шайтан булыр ди, 2 кеше белән 2 шайтан, инде 3 кеше белән алар җәмәгать булырлар дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә дә юлга чыгабыз икән, сөйләшеп, белешеп, үзеңә бергә иптәш табырга тырышырга кирәк сәфәргә юлга чыкканда. Ва юлга чыктык икән җәмәгать белән, ул үзебез арабызда башлык, әмир сайлап кую сөннәттән. Пәйгамбәрбез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям: "Иза хараҗа ثلاثة في سفر فليؤمروا أحدهم", диде. Сахих хадистә Абу Дауд китерә. Әгәр дә 3 кеше юлга чыга икән, инде бу кимендә 3. Артык икән, бер кешене билгеләсеннәр, араларында сайлап куйсыннар, башлык итеп, әмир итеп. Бу бик әһәмиятле. Сәфәрдә бер кеше булырга тиеш. Ул әйтә: "Кайда барабыз? Кая хәзер туктыйбызмы, юкмы? Хәзер намаз укыйбызмы, соңра укыйбызмы?" Һәр бер нәрсәне бер генә кеше билгеләргә тиеш. Алай булмаса, безнең тәртипсезлек китә. Һәм сәфәребездә бер бәрәкәт булмас. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям инде юлга чыкканда ул пәнҗешәмбе көнне чыгарга ярата иде, четверг көнне. Әгәр дә мөмкинчелек бар икән юлга чыгарга, пәнҗешәмбе көнне, четверг юлга чыгу сөннәттән булып тора. Ва һичшиксез сәфәргә чыкканда, юлга чыкканда ул дугаларны, зикрләрне әйтү тиешле. Безнең өйдән чыкканда дуга бар. Машинага утырганда дуга бар. Сәфәргә юлга чыгабыз, аның үзенең махсус дугалары бар, зикрләре бар. Тауга менәбез икән, өскә менәбез икән, без әйтәбез: "Аллаһу акбар", һәм "Ла илаһа иллаллаһ" дип әйтәбез. Әгәр дә түбәнчелеккә төшәбез икән, юлыбыз чукырга төшә икән, ул вакытта без әйтәбез: "Субханаллаһ" дип әйтәбез. Моны Җабир ибн Абдулла радиллаһу анһу әйтә. Без әгәр дә тауга менәдер идек, без "Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ" дип әйтә идек. Әгәр дә инде юл безнең аска төшә иде, без "Субханаллаһ" дип әйтә идек ди.
Шуңа күрә моны да безгә искә тоту кирәк. Шушы юлларыбызда, сәфәрдә, телебездә безнең булсын Аллаһ Тәгаләнең исеме, Аллаһ Тәгаләне искә алу. Тәкбир, тәһлил һәм тәхмид сүзләрен әйтү. Ва инде ахырында кеше сәфәрдән кайткач өенә ашыгырга кайтмасын. Өенә кайтырга ашыкмасын. Әйләнеп кайттык, арыдык һәм гомумән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтте, сәфәр ул газапның бер өлеше, шуңа да эшегез бетте икән сәфәрдә, тизрәк гаиләгезгә кайтыгыз ди. Ягъни юлга чыктың, эшләрең бетте, теләсә кайда әллә нәрсә анда буталып йөрмә, өйгә кайтырга ашык ди. Хәдистә шулай килә. Ва өйгә кайттың, авылыңа, шәһәреңә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям туры өйгә кайтмый иде, нәрсә эшли иде? Мәчеткә керә иде ва 2 рәкъәт намаз укый иде ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям юлдан кайтса, мәчеткә кереп башта 2 рәкъәт намаз укый. Ва имам ан-Навави әйтә, бу ди мәчет намазы түгел ди. Бу шушы сәфәрдән исән-имин кайтуга шөкер намазы дип әйтте. Намаз укыдың, Аллаһ Тәгалә шөкер иттең, аннары инде өйгә кайтасың гаиләң янына. Бу шушы карагыз җәмәгать, әле монда без кайбер әдәпләрне генә алдык. Монда инде әйтәсе дә түгел, үзеңнең юлга чыкканда машинаңны карау, аның тәртибен, юлга әзерме ул, юкмы, башка анда үзең белән мал-мөлкәт алу өстәме, үзеңнең киемнәреңне, гомумән аның әдәпләре бик күп. Карагыз җәмәгать, динебез, хәтта менә шушы юлга чыгу, без аны көн саен бәлки кемдер юлга чыгадыр. Аның да тәртибен, әдәбен ничек җентекләп аңлаткан. Бу һичшиксез безнең динебезнең камиллегенә бер дәлил булып тора. Ва динебездә безнең бер нәрсәгә дә җиңел карау юк. Бүгенге көндә кайбер чакларда кемдер уйлый, ярар инде ди. Аллаһ Тәгалә тапшырдык ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә тапшыру бит ул гафиллек, наданлык түгел. Аллаһ Тәгаләгә тапшыру ул менә үзеңнән торган бүтән сәбәпләрне үтисең, тырышасың, көчеңне куясың ва нәтиҗәсе инде Аллаһ Тәгаләдән икәнлегенә ышанасың. Шушы сәбәпләрне, әдәпләрне үтәсәк, иншаллаһ, Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тәгалә безләрнең сәфәрләребезне хәерле ва бәрәкәтле кылыр. Инде Аллаһ субханаһу ва тәгалә юлда булучыларны үзе сакласын. Юлда булучыларга исән-имин үзенең гаиләләренә әйләнеп кайтырга насыйп итсен. Ва барчабызны да Аллаһ Тәгалә бары тик үзе риза булган хәерле юлларда гына йөртсә иде, инде гөнаһ юлларыннан һәм бозык юллардан үзе сакласа иде. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله